Бу авария узы баручы автомобильнең видеорегистраторына эләккән. Кадрлардан күренгәнчә, уң як полосадан баручыларны сулдан әйләнеп узырга теләгән Мерседес машинасы каршы яктан бара. Кисәтү утларын кабызган Нива урманга таба борыла. Нива машинасында 2 ир-ат урманчылар булган. Рульдә Кызыл Октябрь участогы башлыгы Илсаф Абдуллин, аның янында урман янгыннары сөндерү станциясендә машина йөртүче булып эшләүче Илдар Галиев. Пассажиры шунда ук һәлак булган. Нива йөртүчесенең ашыгыч ярдәм машинасында хастахана юлында йөрәге туктый. Монда булган авария турында асфальттагы кан эзләре, пыялау атыклары һәм юл кырыендагы сынган агачлар гына сөйли. Бәрдерелгән Нива машинасы берничә дистә метр дәвамында әйләнеп, капланып барып, менә шушында хәтле килеп яны белән туктый. Салоннан кыйылган әйберләр әле дә әнә шунда ята. Машинага тәгәрмәчләренә басырга узып баручы автомобиль йөртүчеләр булышкан. Мерседес Майбах салонында 2 кеше була. Алар әти белән улы. Икесе дә исән калган. Рульдәге егеткә 28 яшь, аңа зыян килми. Пассажир урынында утырган әтисенең кулы сынган. Аңа медицина ярдәме күрсәтелә. Бүген алар берсе дә безнең белән аралашырга теләмәде. Авария урынына килгән дуслары, туганнары булса кирәк, дәшми калуны өстен күрде. Простите, а вы знакомые родственники? Случайно. Мимо проезжали, остановились? Читил машинасының алды ватылган. Аның иминлек мендәрләре ачылуы кешеләрне саклап кала күрәсең. Аның каравы Нива машинасы тимер өеменә әйләнгән. Бу фотолардан күренгәнчә, ул урталайга бөгелгән. По предварительным данным, водитель автомобиля Mercedes. Беренчел фаразлар буенча Mercedes белән идарә итүче 1996 елгы ир-ат автомобильләрне узарга ярамый торган урында узу өчен каршы як полосага чыккан. Шул вакытта сулга борыла торган Нива автомобиль белән бәреләде. Авария урынынан видеоны тагын бер тапкыр карасак, нәрсәгә игътибар итәбез? Чит ил машинасы узырга ярый дигән сызык тәмамланып, тоташы башланса да, үз полосасына кайтырга җыенмый. Гәрчә камера куелган машина алдында урында бар. Өстәвенә бу юл чаты була. Андый җирдә бер-береңне узу тыела. Әлеге авария социаль челтәрләрдә шау-шу уятты. Машинаны узарга теләгән икән, хәрәкәтне тоташ полосага кадәр тәмамларга кирәк иде. Ул күрмәгәндә ишә. Кешеләрнең машина йөртүен күзәтсәң, 70% диярлек юл кагыйдәләрен белми. Юл чатында башка машинаны узарга ярамый. Менә инде 10 ел дәвамында юлның шул бер өлешендә аена ким дигәндә 2 тапкыр кеше гомере өзелә. Моның белән бер нәрсә дә эшләп булмый микәнни? Бүген көн дәвамында монда автоинспекторлар эшләде. Юл һәлакәтенең барлык сәбәпләре ачыклана, әмма шунысы билгеле, юл кагыйдәсен үтәмәү кеше үлеменә китерә. Яшел Үзән районыннан Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.